Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бүген җәмәгать сезнең белән Бакара сүрәсенең ахыргы өч аятының тәфсирен узабыз иншалла. Бакара сүрәсенең ахыргы өч аяты бик кирәкле булган аятлар алар. Гомумән кирәкмәгән аятлар юк инде ул Коръәндә. Бөтенесе дә могҗиза, бөтенесе гыйбрәт. Аның исеме дә бит аят, җөмләләрнең исеме. Аят ул знамение, ул могҗиза һәрберсе. Ләкин инде Бакара сүрәсе турында бит инде пәйгамбәребез әйткән, Бакара сүрәсен укыган йорттан шайтан кача дигән. Әгәр дә шайтаннарны качырасыбыз килсә, Бакара сүрәсен укырга кирәк. Әгәр дә инде берәр кеше Бакара сүрәсен укып чыга алмаса, бер э, көндә дип әйтик инде, яки бер кичтә Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр берәү Бакара сүрәсенең ахыргы ике аятын укыса, ул аятлар анарга җитә, достаточно ди. Нәрсәдән достаточно, нәрсәдән җитә дигәнне аңлата инде. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең аны саклавы өчен, яклавы өчен, сихырлардан котылу өчен, күз тиюләрдән котылу өчен, шайтаннардан котылу өчен һәм ягъни бик күп мәгънәне аңлата. Бу җитә. Бу җитә дигәч инде, димәк, э, син инде шушы ике аятны генә укырга тиешле дигән сүз түгел. Әгәр дә инде шушы ике аятны укыйсың икән, ләкин менә бу җитә дигән сүз. Ләкин инде тырышырга кирәк инде, э, башка аятларын да укырга, гомумән тутырып укып чыгарга. Ләкин әгәр берәү ятыр алдыннан инде кич белән укыса шушы ике аятны, ул анарга җитә. Ләкин инде бу ике аятны аңлатыр өчен, җәмәгать, без бит инде укый башлыйбыз, Әмәнәр расулу бима унзила иләйһи мир раббихи вәл муъминун дип, шулай бит? Ләкин аның шушы аятны аңлатыр өчен аңа хәтле килә торган аят белән танышырга кирәк. Ул нинди аят? Лилләһи дип башлана. Һәм гомумән инде аны күп кеше шуннан башлыйлар, шулаймы? Мәҗлесләрдә укыган вакытларда да һәм гомумән үзләре ятлый торган кешеләр инде шушы лилләһидән башлыйлар. Нәрсә укыды дип сораган вакытта лилләһин укыды дип әйтәләр, шулай бит? Бу инде җәмәгать ничәнче аят була? 284 аяттан димәк башлыйбыз. 284 аят. Нәрсә дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля? Баштан укып чыгам. Лиллаһи ма фис самавати ва ма фил ард. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. Менә бу 284 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, җәмәгать, без Коръән укыган вакытта, гомумән, гарәпчәсен укыган вакытта да, аңламаган очракта да нәрсә эшләргә тиешлебез? Тыңлап торырга. Халык әйтә, шыпырт кына тыңлап торырга ди, бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Я әйюһәлләзина аману, иза куриәл Куръану фастамигу лаху ва анситу ләалләкум турхамун." Эй мөмин мөселманнар, әгәр Коръән укылса ди, тыңлап торыгыз. Тын калып тыңлап торыгыз ди. Э, һәм колак салып, күңел биреп тыңлагыз. Вастамигу лаху ләалләкум турхамун. Шул вакытта сезгә Аллаһның рәхмәте булыр ди. Тыңлап торыгыз. Ягъни эшләргә ярый, эшләргә ярый, ләкин димәк монда сөйләшергә түгел. Әгәр дә Коръән укыган вакытта сөйләшәсең икән, димәк син игътибар күрсәтмисең Коръәнгә. Һәм э, хөрмәт күрсәтмисең дигән сүз була. Ә инде аның инде мәгънәсен аңлау бөтенебезгә дә вәҗиб, җәмәгать. Вәҗиб, тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәнне Укысыннар өчен һәм аңласыннар өчен иңдергән җәмәгать. Ул авыр дип әйтергә ярамый. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Ва лакад яссарнал Куръана лиззикри фахал мин муддакир". Без Коръәнне ди җиңел кылдык ди. Шуннан соң беркем дә авыр дияргә тиешле түгел. Без Коръәнне укыр өчен дә, аңлар өчен дә, өйрәнер өчен дә, ятлар өчен дә ди, җиңел кылдык ди. Фәһәл мин муддакир ди, бармы аның белән вәгазьләнүче ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Бармы аның белән вәгазьләнүче, анардан гыйбрәт алучы. Менә бу мәҗлесләрдә шуны сөйләргә кирәк. Әй, матур укыды. Шундый тыңлап торасың, әлбәттә матур укырга кирәк. Ә халыкка нәрсә бирдең син? Гомумән, нәрсә өчен килдең Коръән мәҗлесенә? Шушы укыганның мәгънәсен сөйләмәсәң. Син ирештерергә тиеш бит. Аллаһ Тәгалә бәллигъ ма унзила иләйкә мин раббик ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Эй Мухаммед пәйгамбәр, сиңа иңгән аятларны ирештер ди халыкка ди. Ирештер. Фә илләм тәфәл фәмә бәлләгътә рисаләтәһу. Әгәр дә син ди аны эшләмәсәң ди, син Аллаһ Тәгалә сиңа тапшырган китапны ирештермәгән булырсың ди. Аллаһ Тәгалә аңлатып бирергә куша. Менә җәмәгать без шуның өчен җыелдык. Без шуңа күрә укыганнарыбызның мәгънәсен аңларга тиешлебез. Мәгънәсен аңлау ул җәмәгать нурландыру дип, дип атала. Нур керә, яктыра бара, яктыра бара. Яктыра баргач нишли барасың? Күзең ачыла, шулаймы? Берсе миңа шулай бер дә онытмыйм, шулай сорау бирә. Хәзрәт, ты пролей-ка свет на это дело, ди миңа әйтә. Пролей-ка свет. Димәк, ул незнание, темнота, шулай бит инде. Һәм син э, җавап бирәсең дә, ул кеше аңлый һәм күзе ачыла аның, ул шатланып китә. Аңлагач кызык бит инде, шулаймы? Шуңа күрә укыганнарыбызның без мәгънәсен аңларга тиешлебез, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лиллаһи ма фис самавати ва ма фил ард". Аллаһныкы, игътибар итегез, лиллаһи дип башлана. Аллаһ Тәгалә әйтмәгән: "Ма фис самавати ва ма фил арди лиллаһ" димәгән. Күкләрдәге һәм җирдәге, җирдәге булган бөтен әйбер җанлысы, җансызы, ташлар, агачлар, фәрештәләр, җеннәр, кешеләр, хайваннар, кош-кортлар, бөтенесе, бөтенесе. Без белгән әйберләр, белмәгән әйберләр, бөтенесе Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһ Тәгалә нәрсә белән башлый? Лилләһи ди. Аллаһныкы. Бетте, монда бүтән тыкшынырга урын юк. Кемнеке? Аллаһныкы. Бетте. Бер кемнеке дә түгел. Менә сиңа бирелгән бөтен әйбер, алар барысы да сиңа вакытлыча э, арендага бирелгән яки прокатка бирелгән әйбер. Бар бит менә теге прокатный центрлар, әйме? Теләгән әйбереңне барып аласың да вакытында, аннары вакытында килеп тапшырырга кирәк инде. Һәм аны нишләргә кирәк аннары? Түләп барырга кирәк, шулаймы? Аллаһ Тәгалә бездән җәмәгать бер нәрсә дә сорамый, иллә мәгәр үзенә гыйбадәт кылырга, үзенә шөкер итәргә шуны гына таләп итә, шушыны. Ләкин иреккә куйган. Менә, мәсәлән, карагыз. Мәсәлән, телефонны алыйк. Телефонда акчаң бетте, секунда белән сүндереп куялар. Түләмәсәң. Шулаймы? Әйе. Әзрәк ачу да чыга инде, кара әле, әзрәк көтеп торсалар ярамыймы дип инде, әйме? Шундук. Утка түләмисең, ансын ярар, әзрәк предупреждение килә, аннарысын киләләр дә, синең балаларың бармы анда, син анда э, нишли, акчаң бармы, юкмы, киләләр дә өзәләр. Газ белән дә шушылай киләләр дә заглушка куеп китәләр. Кыш уртасында да өзәргә мөмкиннәр. Әгәр түләмәсә. Аллаһ Тәгалә бит өзми. Аллаһ Тәгалә син инде ничә намаз укымадың? Ничә инде хәзер син ничә еллар буе намаз калдырдың? дип әйтеп, тын юлларын томалап куйса, ә? Колакларыңны томаласа, бөтен синең әгъзаларыңны томалап куйса, нәрсә эшлисең? Аллаһ Тәгалә эшлиме шушылай? Юк. Менә Аллаһныкы. лилләһ. Бөтен нәрсә мә фис самавати ва мә фил ард. Бөтен җирдәге һәм җир астындагы, җир өстендәге бөтен байлыклар, алтын, көмеш, нефть, андагы э, полезный ископаемыйлар дип менә сугыш сугышалар бит инде менә. Әнә э, карагыз, җәмәгать, илдәге э, президентларны похищать итәләр. Терроризм бит инде бу. Терроризм бит инде бу. Нәрсә өчен? Нефть өчен. Аннары хәзер бит инде бар, нәрсә Гренландиягә кул суза бит инде, бит. Менә бернинди безнаказанность шушындый. Менә бу политика инде әлбәттә, ләкин Аллаһ Тәгалә биргән байлык адәм баласына һаман җитми. Җитми. Ә анарга нәрсә җитә? 2 метр җир. Үлдең, 2 метр җиргә аска төшерәләр дә куялар. Шуңа күрә адәм баласының бер нәрсә дә үзенеке түгел. Менә без җәмәгать, э, менә кеше үлгән хәбәрне ишеткәч, ничек дип әйтәбез? Нинди дога кылабыз? Дога түгел инде ул, ул дога түгел. Ул Аллаһ Тәгаләне искә алу, зикр итү. Ул дога түгел. Дога ул Аллаһумма дип башлана яки Раббана дип башлана. Без әйтәбез, инна лилләһи дип әйтәбез. Инна дигән сүз дөреслектә без, дөреслектә, чынлыкта, поистине, э, в действительности дигән сүз инде. Инна без дөреслектә лилләһи кемнеке? Аллаһныкы. Бер кемнеке дә түгел. Менә бер хата, бер әйбергә э, э, игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Мама мне подарила жизнь ди. Дигән сүз. Дөреслеккә туры киләме, юкмы? Әти дә, әни дә сәбәпче, ләкин әни берничек тә тормыш бүләк итә алмый. Әни Аллаһ Тәгалә тормыш биргән баланы дөньяга китерә. Дәрәҗәсе бик зур. Хак. Истина, әйме? Хак. Ләкин тормышны ул бүләк итми. Әгәр дә ул бик каты бүләк итәргә тели, ни өчен үле балалар туа? Бүләк итмәде бит. Шуңа күрә э, бүләк итте дигән сүз ул җәмәгать ул дөрес түгел. Дөньяга китерде, авырлык белән тапты, авырлык белән үстерде, имезде, ашатты, эчертте, карады, бөтенесе дөрес, ләкин тормыш бүләк итте дигән сүз ул дөрес түгел. Аллаһ Тәгаләнеке барысы да бөтен әйбер Аллаһ Тәгаләнеке. Димәк, э, күкләрдә менә хәзер җиде кат күк. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм? Миграҗ кичәсендә пәйгамбәребез күккә күтәрелә, һәрбер кат күктә Менә ди, һәрбер күкнең җиде кат күк әйме, очсыз кырыйсыз күк. Габдулла Тукай әйткәнчә, әй бит, очсыз кырыйсыз күк. Анда ди, менә шушы карагыз, дүрт бармак сыярлык та урын юк ди, бөтен җирдә фәрештәләр ди. Бөтен җирдә фәрештәләр. Берсе рукукта, берсе сәҗдәдә, берсе кыямда, берсе тагын э, һәрбер халәттә, бер формада намазда бөтенесе гыйбадәт кылуда. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләне зикр итәләр. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең кемнәре? Коллары. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, мине ди, бер кем мактамаса да ди, ул барыбер мактаулы ди. Чөнки ул үзеннән үзе мактаулы. Ул ашамый, эчми, арымый, йокламый, э, бер нәрсә кирәкми анарга. Хатын, э, хатын да кирәкми, балалар да кирәкми. Бин, ягъни субханаллаһ. Субханаллаһ, бөтен кимчелектән пак. Шуңа күрә бөтен әйбер аныкы җирдәге һәм күктәге. Безнең безнең бер нәрсәбез дә юк. Минеке дип әйтеп тә булмый. Менә мәсәлән, үзеңнең квартир. Менә син үзеңнең квартирыңда торасың. Бу кеше бу дөньядан китә, үзенең квартирасыннан. Квартир снимать итеп тора. Аннан шулай ук үлгәч шуннан чыгып китә. Тегесе дә калды, үзеңнеке э, снимать итә торганы да кешенеке калды, үзеңнеке дә калды. Берсе дә безнеке түгел. Без үзебезнеке, без үзебез дә Аллаһ Тәгаләнеке һәм инна лиллаһи ва инна һәм без дөреслектә э, иләйһи, иләйһи аның Аллаһ Тәгалә яныннан нишлибез? Раҗиун кайтабыз. Возвращ к нему возвращение дип әйтәбез. Я, димәк, аннан килдек һәм шунда кайтабыз. Бер, бер нәрсә дә безнеке түгел. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва ин тубду ма фи анфусикум ау тухфуху юхасибукум бихилла. Кирәк сез эчегездә булган әйберләрне, уйларны кирәк тышка чыгарыгыз. Мәсәлән, без баштан уйлап йөрибез дә, аннары соң кычкырып әйтәбез дә уйлаганыбызны, әйме? Кирәк ди, кычкырып әйтегез ди, үзегезнең эчегездәге әйберләрне ди. Яки аны яшереп калдырсагыз да, әллә нинди сүзләр әйтәсең килә хәзер, әллә нәрсәләр уйлап йөрисең хәзер. Кеше турында да, Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәгалә турында да бит. Әйе, пәйгамбәр турында да бәлки нәрсәдер, ниндидер бер шушындый э, уй килеп китәргә мөмкин. Һәм шушы ди уйларыгызны ди сез ди тышкы якка чыгарсагыз да һәм шулай ук эчтә яшереп калдырсагыз да ди Аллаһ Тәгалә сезне җавапка тартыр ди. Аңлашылдымы? Бу җәмәгать э, кызыкмы, юкмы? Юк, кызык түгел. Эчегездә булган әйберләрне яшереп калдырсагыз да, яки кычкырып әйтсәгез дә, Аллаһ Тәгалә сезне җавапка тартыр. Ягъни сорар, хисап итәр ди. Менә бу җәмәгать авыр әйбер. Сахабәләр Шушыны ишеткәч, пәйгамбәребез янына киләләр дә әйтәләр: "Безгә Аллаһ Тәгалә әле без булдыра ала торганны куша иде. Намаз, ураза, зәкәт, хаҗ, анда да әле льготалар бар бит. Аннары корбан чалу һәм башкалар. Без боларны эшли ала идек, ләкин без бит моны эшли алмыйбыз. Без ди Шушындый уйлар уйлыйбыз кайвакытта ди, не контролируем себя ди. Анда теге эчке яктан, әйме? Без бит моны эшли алмыйбыз. Ничек? Туктыярга үзеңне. Шулаймы? Без моны эшли алмыйбыз дигәч, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, сез әллә ди яһүдләр шикелле ди әйтмәкче буласызмы ди. Сәмигънә вә асайна, ишеттек һәм карыштык. Слушаемся и не повинуемся дип әйтә, әйтергә уйлыйсызмы әллә ди. Әйтегез ди. Кулу сәмигънә вә атана. Менә бу девиз. Мөселман кешенең девиз булырга тиеш. Сәмигънә вә атана. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтергә. Слушаемся и повинуемся дигәнне без әйтергә тиешлебез. Безгә ошаса да, ошамаса да, күңелебезгә барып бетмәсә дә, безгә аны эшләргә кызык булса да, рәхәт булса да, рәхәт булмаса да, Риза булсак та, булмасак та, без аны эшләргә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгаләне кушкан. Хәзер җәмәгать менә бу шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйткәч, сахабәләр әйткәннәр, сәми'на ва атa'на. Ул сүз булачак әле монда алга таба. Шулай дип әйткәннәр. Ләкин җәмәгать кайбер галимнәр әйтәләр. Күпчелек галимнәр әйткәннәр болай. Бу аят отмененный дип әйткәннәр. Әйе. Юл гомумән отмененный. Чөнки сахабәләр ишеттек һәм буйсындык дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә аларга әйтә, ла юкаллифуллаһу нәфсән илля вусаһа, кешегә көче җитмәгән эшне Аллаһ Тәгалә йөкләмәде ди. Кушмады ди. Ул отмененный. Бу инде җәмәгать Аллаһының рәхмәте бу. Мухаммед өммәтенә саллаллаһу алейхи вәсәләм бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Ә кайберәүләр әйтәләр, юк, бу отмененный түгел дип әйтәләр. Уйлавын теге уйлыйсың, нәрсәдер анда, ләкин син аны теге тормышка ашырмыйсың. Не притворяй в жизнь, әйме? Теге шундый э, үзеңнең уйларыңны. Аллаһ Тәгалә сорый шуның турында. Сине газаплар өчен түгел, әйме? Ләкин факат сорый. Син шуны эшләдеңме, шуны уйладыңмы, шуны уйладыңмы дип. Димәк, монда җәмәгать безнең калебебез гамәл кыла шулай ук. Калеб гамәле бар. Аннары бар тән гамәле. Тән гамәле. Калеб гамәле, э, тән гамәле бар һәм тел гамәле дә бар, тел. Менә Аллаһ Тәгалә шушыларны сорый. Менә син шулай уйладың, болай уйладың дип әйтеп. Ләкин җәза, җәза бирми ди. Ләкин җәмәгать әйтәсем килә шул урында. Менә уй бар, уй. Әллә нинди уйлар кереп китә. Исерткеч турында да, зина турында да, урлау турында да. Һәм төрле уйлар булырга мөмкин, әйме? Ләкин ният икенче әйбер тагы. Шуны онытмаска кирәк. Намерение. Аңлыйсызмы? Ният. Әгәр дә бер кеше эченнән уйлап утырса, ниятләсә, тукта барырга да хәзер бер яхшы гына бер коньяк алырга да эчәргә. Вино алырга да эчәргә. Но барды, акчасы җитмәде инде, ну ала алмады ул аны. Эчә алмады. Ниятенә күрә җәза монарга, гөнаһ. Эшләгән кебек ул. Аңлашылдымы? Моны уй белән чагыштырырга ярамый. Уй ул бүтән әйбер, ләкин ният ул икенче әйбер. Менә шуны дөрес аңларга кирәк. Шулай ук бер кеше яхшы изге эшне ниятләсә дә шушылай ук эшли алмаса да Аллаһ Тәгалә анарга тутырып бирә әҗер савабын. Мәсәлән, бер кеше әгәр дә фәлән хәтле сумма, сумма акча булса, мин Мәсәлән, китап бастырыр идем яки китаплар алыр идем дә, таратыр идем аны мәдрәсәләргә, укучыларга, фәлән яки мәчетләр салдырыр идем, коверлар алып җәер идем, менә шулаймы? Чынлап торып менә ниятли ул күңеле белән. Ләкин ул аны үти алмый, эшли алмый. Материальный юк аның. Аллаһ Тәгалә бу кешегә эшләгән әҗрен бирә. Ниятләгәнгә күрә, ниятләгәнгә күрә, уйлап утырганга күрә түгел, ниятләгәнгә күрә бирә Аллаһ Тәгалә анарга әҗерен, савабын. Аңлашыламы? Ләкин әгәр әллә нинди гөнаһлы уйлар башыбызга керсә, гөнаһлы уйлар, ул уйлар өчен Аллаһ Тәгалә, димәк, газап кылмый. Димәк, бу беренче вариант, бу Аллаһ Тәгалә бу аятны отменять иткән, ягъни алмаштырган, юкка чыгарган. Икенче вариант, юк, юкка чыгармаган, ләкин уйларың турында сораячак, ләкин җәза бирер өчен түгел. Аңладыгызмы? Просто теге э, отчитывает. Да, э, просто отчитывает. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә. Но бу э, аят иңгәч, ул сәхабәләргә бик авыр була, ул мөселманнарга бик авыр була. Хәтта әйтәләр, безгә күктән егылып төшү хәерлерәк, бу аят белән гамәл кылуга караганда дип әйтәләр. Шундый авыр була ул аларга. Чөнки без уйларыбызны контрольдә тота алмыйбыз. Адәм баласы бит без. Но Аллаһ Тәгалә әйтә, ин тубду, тубду дигән сүз тышка чыгарсагыз да, эчтә калдырсагыз да, Аллаһ Тәгалә аның өчен сезне хисап иттерәчәк, җавапка тартачак, ди. Юхасибукум бихилла. Җавапка тартачак. Димәк, моны аңладык инде, әйме? Аннары фаягфиру лиман яшәу ва югаззибу ман яшә. Валлаһу аля кулли шәйин кадир. Аллаһ Тәгалә үзенең теләгән бәндәсен ди гафу итә ди. Фаягфиру. Теләгән бәндәсен гафу итәчәк. Ә теләгән бәндәсен ди. Газаплаячак теләгән бәндәсен. Әнә без беләбезме, гөнаһлар өчен Аллаһ Тәгалә кемне төп-төгәл, точно газаплаячак, э, кайберсен монсын гафу итәчәк дип әйтә алабызмы без монда? Әйтә алмыйбыз без. Менә бу нәрсәгә этәрә безне? Хәзер уйлга калырга тиешлебез. Мин Аллаһ Тәгалә гафу итәрме, юкмы? Гафу итәрме? Әллә газаплаячакмы? Өмет итәргә кирәк Аллаһ Тәгаләдән, гафу итәр дип, һәм шул ук вакытта куркырга кирәк. Тигез булырга тиешле менә шулай. Болай түгел, тип тигез булырга тиеш. Әгәр менә шуның икесенең уртасында булсаң, син бәхетле кеше, котыласың. Икесенең берсе җиңәргә тиешле түгел. Димәк, Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәсен гафу итә ди, теләгән бәндәсен газаплый. Валлаһу аля кулли шәйин кадир. Һәм Аллаһ һәрбер нәрсәгә кадир, көче җитүче ди. Ягъни кадир дигән сүз ул аля кулли шәйин кадир бөтен нәрсәгә көче җитә, всемогущий дигән сүз инде. Аля кулли шәйин кадир. Бөтен нәрсәгә көче җитә. Моны без җәмәгать ничек аңларга тиешлебез? Аллаһ Тәгалә булдыра алмаган әйбер юк. Ягъни безнең ышану шундый көчле булырга тиешле. Менә Аллаһ Тәгалә теләсә, ул әйтә, менә чирең, менә бер кешенең чир, әй бит. Аллаһ Тәгалә теләсә, ул чирне бер сүз белән юкка чыгара. Менә ышану шундый булырга тиеш. Валлаху аля кулли шәйин кадир. Бөтен нәрсәгә көче җитә э, алмый торган әйбер юк Аллаһ Тәгалә. Э, һәм бу тагын нәрсәне аңлата? Менә син э, мысли читаешь, что ли, дип әйтәләр бит әле, әйме? Э, кеше кешенең теге нәрсә уйлаганын белә алмый. Аны Аллаһ Тәгалә генә белә. Менә нинди кодрәт. Менә ул беләсезме ничек? Чөнки безнең рух, рух Рух нәрсә ул? Җан. Җаныбызны Аллаһ Тәгалә э, э, баланың тәненә, әни эченә 4 айда 10 көн вакытта алып килеп, бер фәрештә килеп кушып куя бит, әйме? Аллаһ Тәгалә шушында шушы э, кеше нәрсә уйлый, нәрсә эшли, нәрсә фикерли, нәрсә ниятли, менә шушы рух, шушы җан, әйме? Аллаһ Тәгалә белән димәк тоташкан бөтенесе. Нәрсә уйлаганыңны шуннан Аллаһ Тәгалә шунда ук белә бөтенесен, бөтенесе тоташкан. Невидимый шундый связь Аллаһ Тәгалә белән. Без аны аңлата алмыйбыз. Чөнки рух э, турында синнән ди рух турында сорыйлар ди, җан турында нәрсә ул дип әйтеп ди. Әйт аларга ди, кули руху мин әмри рабби. Рух, җан, ул минем Раббымның эше дип әйт ди. Аннары әйтә, "Ва ма утиту минал гыйльми илля калила" ди. Сезгә гыйлем бик аз бирелде ди. Җан турында Аллаһ Тәгалә җавап бирмәгән. Ул зур бер могҗиза, Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы. Менә шуңа күрә уйларга ярамый, кычкырсаң гына ишетә дип, әйме? Әле шушындый әйбер бар. Менә Коръән укыган идем, багышлатмаган. Корбан чалган идем, багышлатмаган. Нәрсәгә ничек багышларга? Син инде багышладың бит инде аны Аллаһ Тәгаләгә. Син инде хәзер корбан чалгынчы нинди ният белән чалган, әй бит. Аллаһ Тәгалә шушы ниятеңә карап, сине ул сине кабул итә. Ә халык аны уйлый. Менә мулланы чакырып, әгәр Коръән укытып ул дога кылмаса, ул әле пока барып җитмәгән дип уйлый ул. Менә бу җәмәгать наданлык инде. Менә Коръән укып чыккан идем, аны багышламаган. Ничек багышламаган икән ул? Син бит инде аны багышладың Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ ризалыгы өчен. Э, но менә багышлатырга хәзрәт каршына китереп куялар да бер кагаз яки бер кеше үлгән һәм э, мәҗлескә җыелалар да менә менә әбиемнең рухына Коръән тутырттырган иде, менә моны багышла әле ди. Мулла аны укый да инде, менә шуны пока аннан соң җибәрә по адресу. Посылка иттереп җибәрә. Менә бу шушындый әйбер, бу җәмәгать ярый торган әйбер түгел. Моны болай эшле, берничек ярый торган әйбер түгел бу. Но менә мин, мәсәлән, үзем тырышам, менә сезгә Аллаһ Тәгалә безгә багышлаган бит инде аны. Аллаһ Тәгалә аны безгә багышлаган Коръәнне. Худәл лил муттакин, туры юл күрсәтер өчен ди. Һәм менә мин инде үз чиратымда шушы дәрестә аны мәгънәләрен аңлатып сезгә багышлыйм. Менә ул багышлау инде ул. Шуңа күрә дөрес итеп аңларга кирәк. Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребездәге серләрне белеп торучы барысында. Садака бирергә җыендың, әй бит. Менә кеше садака бирә, садака бир, дога кылыгыз әле, дога кылсыннар әле дип җибәрә. Дога кылсыннар әле дип. Ник син садаканы бит син бирдең, син дога кылырга тиеш. Әгәр җәмәгать менә моны аңласа кеше бәхетле була. Чөнки садака бирүче кеше хәерле, алучы кеше түгел. Садаканы биргән кеше дога кылсын. Раббым кабул ит, әҗерләрен насыйп ит дип дога кыл. Ниятләп бир Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм менә ул шунда ук аны Аллаһ Тәгалә кабул итә. Ә садаканы биргән, ә анарга дога кылмаганнар, ул уйлый, әле теге между небом, небом и землей менә шушылай иттереп, ул уртада тора дип уйлый ул. Алай түгел. Аллаһ Тәгалә аны кабул итә шунда ук. Хәзер инде 285 аятка күчәбез. Амана ар-расулу бима унзила илейхи мин раббихи вал муъминун. Расул. Нәрсә ул расул? Кем? Кем ул расул? Ул илче, посланник дигән сүз расул. Расул ышанды, үзенә үзенә иңгән, Раббысыннан иңгән Коръәнгә. Раббысыннан иңгән Коръәнгә ышанды. Чын күңеленнән ышанды һәм муъмин мөселманнар да ышандылар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм муъмин мөселманнар да ышандылар ди. Расул, ничек ышанмаска мөмкин соң ул? Расул пәйгамбәргә Аллаһ Тәгалә иңдерде, Коръәнне бирде. Ул аны ышанып кабул итте. Ышанып кабул итү турында сүз бара җәмәгать монда. Менә мин сезгә ышану турында бер гади генә бер мисал китерәм. Бер кеше, мәсәлән, адашып йөри. Урмандамы, кырдам, кайдыр, шәһәр урамында. Бер таныш кеше, ярата торган кеше килеп чыга да әйтә, адаштың мәллә, әйдә, мин сине алып чыгам, минем арттан. Следуй за мной, ди. Син миңа ышанасыңмы? Ышанам, ышанам, ди. Шатлана бу хәзер. Ләкин ул кеше бара башлагач, әллә кайларга кереп киткәч, шикләнә башлый хәзер. Ник болай йөртәсең мине, ди. Мин, ул әйтә, мин сине алып чыгам хәзер, ди, адашудан, ди. Ә син хәзер анарга бәйләнсәң, мин, ник анда барабыз, ник монда барабыз, ник монда борылдык, ник анда мендек, дип әйме, ул вакытта син ышанган булмыйсың анарга. Аллаһ Тәгаләгә ышану ул була аның сүзләренә ышанып иярү, кабул итү була. Аңлата алдыммы? Әгәр теге кешегә бәйләнсәң, син миңа ул, ул әйтәчәк, ты что, мне не доверяешь, что ли, дип әйтә ул хәзер. Не веришь, что ли, дими, не доверяешь, что ли, ди. Менә без Аллаһ Тәгаләгә доверять итәргә тиешлебез. Кушкан эшлә. Тыйган тукта. Ничек сәми'на ва атана ишеттек һәм буйсындык. Менә була бу чын иман дип атала ул. Чын иман. Димәк, э, бу хәзер аятның э, шушы урынның мәгънәсен белдек. Куллун, алар барысы да ди, ягъни пәйгамбәр һәм мөмин мөселманнар, ирләр, хатын-кызлар, мөминнәр куллун амана биллаһи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи. Алар бар, барысы да ди ышандылар нәрсәгә? Аллаһка ышандылар ди. Аның фәрештәләренә ышандылар ди. Вә кутубихи, аның китапларына ышандылар ди. Вә русулихи, аның пәйгамбәрләренә ышандылар ди. Җәмәгать игътибар итегез. Китапка түгел, китапларына. Пәйгамбәргә түгел, пәйгамбәрләренә. Күплек санда. Әгәр дә җәмәгать фәрештәләргә ышанмыйм дисә кеше, Аллага ышанам дигән кеше, фәрештәләргә ышанмыйм дип әйтсә, бу кеше имансыз кала. Чөнки җәмәгать условие бар, теге шарт дип атала. Иманның условие веры. Алтау. Шуның берсенә кеше ышанмаса, ул кеше диннән чыга. Аллаһка, фәрештәләренә, менә без исемнәрен белә торган фәрештәләр бар, исемнәрен белми торган фәрештәләр бар. Мәсәлән, Җәбраилне беләбез, Микаилне беләбез, Исрафилне беләбез, э, Ризванны беләбез, җәннәт сакчысы, аннары Мәликне беләбез, э, җәһәннәм сакчысы, кабердә сорау алырга килә торганнарны, Нәкир һәм Мункар дигәннәрне беләбез, әй бит. Әйе, уң яктагы, сул яктагыларны беләбез. Э, һәм саклап йөри торган фәрештәләрне беләбез, ләкин тагын бит әле белми торганнар бик күп. Барысына да ышанабыз. Хәзер җәмәгать нәрсә дип әйтә? Ва кутубихи э, китапларына, Тәуратка, Зәбурга, Инҗилгә без белә торган китаплар. Зәбур Дауд пәйгамбәргә, Тәурат Муса пәйгамбәргә, Инҗил Гайсә пәйгамбәргә, Коръән пәйгамбәребезгә бирелгән. Коръән бөтен дөнья халкына, ә теге алдан килгән китаплар аерым бер халыкка гына бирелгәннәр. Шуңа күрә карагыз. Зәбур еврейләргә бирелгән. Яһүд. Тәурат еврейләргә бирелгән. Инҗил христи э, еврейләргә бирелгән. Яһүд. Бөтенесе яһүдләр. Чөнки шуңа күрә алар әйтәләр, яһүдләр әйтәләр, мы избранный народ дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә алар, ва фаддалнакум алал аламин. Ва фаддалнахум алал аламин. Һәм без аларны ди бөтен галәмнәргә өстен кылдык. Избранный народ, яһүдләр. Шуңа күрә алар әйтәләр. Һәм алар ышанганнар, көтеп торганнар Мөхәммәд пигамбәрне дә, ахыр заман пигамбәрен дә көтеп торганнар һәм э, хәтта әйтә торган булганнар дошманнарына, гарәпләргә әйтә торган булганнар, менә ахыр заман пигамбәре килсен әле, без әле сезгә каршы сугышабыз дип әйтә торган булганнар. Җиңәбез сезне дип. Ләкин яһүдләр кабул итмәгәннәр Коръәнне дә, пәйгамбәребезне дә яһүд булмаган өчен. Яһүд булмаган өчен. Дошманлык белән һәм көнләшеп. Ләкин болар бөтенесе Аллаһ китаплары. Зәбур, Псалма дип әйтәләр аны. Таурат, Тора, Инҗил, Евангелие, Гайсә пәйгамбәргә Аллаһ китаплары. Ләкин җәмәгать алар белән хәзер инде гамәл кылынмый, нәрсә булганга күрә? Коръән булганга күрә. Бетте. Алар уже все аннулированы. Ләкин без ышанабыз аларга, Аллаһның китабы бу. Әйтергә ярамый, ул Аллаһ китабы түгел, ул христианнарның үзләренеке анда э, дип, яһүдләрнеке дип әйтеп, Аллаһ китап китаплары бөтенесе. Шуңа күрә ва китабихи түгел, ва кутубихи китапларына ышандым дип әйтәбез. Ва русули һәм менә бөтен пәйгамбәрләргә ышанабыз. Нух пәйгамбәр, Юсуф пәйгамбәр, Юнус пәйгамбәр, Һуд пәйгамбәр, Салих пәйгамбәр, Гайсә пәйгамбәр, Давыт пәйгамбәр, Идрис пәйгамбәр, бөтенесенә дә ышанабыз. Коръәндә 25 пәйгамбәр әйтелгән. 25 пәйгамбәрнең барысына да ышанабыз һәм белмәгәннәренә дә ышанабыз. Барысына да ышандылар ди. Тагы бер кат әйтәм, алты шарты монда бишесе әйтелә, бишесе. Ахырдан әйтелә, ва иләйкәл масир, синең яныңа кайтабыз, ягъни кыямәт көне турында бусы. Һәм алар Әйтәләр, "Ла нуфаррику бәйнә ахадин мир русулихи." Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләре арасыннан берсен дә аермыйбыз. Бусы безнеке, бусы сезнеке дип әйтмибез дип әйтәләр ди. Бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләдән килгән пәйгамбәрләр. Ва калу сами'на ва атa'на. Менә килеп җиттек. Һәм ул э, мөселманнар әйттеләр, без ышандык, без ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр ди. Атa'на итагать иттек дип әйтәләр ди. Монда приказ не обсуждается. Сорарга ярамый. Ник соң ул дуңгыз ите ярамый? Кайберсе әйтә, тәмле бит ул ди. Татарлар әйтәләр, бик тәмле бит ул диләр. Урыслар дәшмичә тыңлап торалар, матур гына әйттереп. Правильно говоришь диләр. Ә татарлар спорлашалар, әйтәләр, что, это же Аллах создал ты, не, э, для, именно для мяса, имеш. Э, корова для молока, анда теге кәҗә, нер, нидер, ә сарык для шерсти и так далее. Имеш, философствовать итәләр шушылай. Вот. Э, имеш не, дуңгыз ите, ник харам ул? Әйтергә ярамый, анда кортлар бар, аны, мәсәлән, ул доказанный инде теге кайнаган вакытта да, кыздырган вакытта да аның эчендәге кортлар бетми. Аның өчен түгел. Ярар, например, лабораторияләрдә хәзер кортларсыз гына чип-чиста дуңгыз үрчеттеләр ди теге ДНК нәрсә, нәрсә белән клонировать иттеләр ди. Мәсәлән, чип-чиста дуңгыз. До, нидә э, чип-чиста ризык ашый, э, аны юындырып кына торалар, э, бернинди сазда да аунамый, эчендә бернинди организмда корт юк. Хәләл буламыни бу хәзер? Хәләл булмый бит. Харам дигәч, Аллаһ Тәгалә харам. Шуңа күрә без теге научный фактлар белән китерәбез әлбәттә, ләкин без анарга ышанмыйбыз без. Без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз. Менә ул иман дип атала. Ярамый әйтергә, ник соң ул харам дип. Менә бу инде кешенең әле монда иман кереп бетмәгән. Иман кереп бетмәгән әле ул кешегә. Ник исерткеч харам ул, әз генә эчәргә кирәк, аны врачлар кушалар, аны теге бар здоровье ниләрендә өйрәтәләр бит инде. Берсе әйтә, юк, ярамый, абсолютно, икенче әйтә, әз генә эчәргә кирәк, ул ни организмда ниләрне үтерә, кытларны, микробларны тегеләй болай. Менә иртә белән эчәргә әз генә, кич белән әз генә ди. Ә пәйгамбәребез әйткән, әз генәсе дә харам ди, тамчысы да харам ди. Кемгә ышанасың? Берсе әйтә кемгә, ә кемгә ышанырга монда ди. Мөселман кеше миңа шундый сорау бирә. Кемгә ышанырга соң ди монда ди. Белдегезме? Менә иман дәрәҗәсе нинди? Ул бит Мухаммедун Расулуллаһ дигән, бәлки никах укытканда да әйттергәннәрдер әле. Мухаммед Расулуллаһ дип, әйме? Ла илаһа иллаллаһ Мухаммед Расулуллаһ дип. Мухаммед посланник Аллаһы, Аллаһның илчесе дип әйткәнең бит син. Син ышандың хәзер анарга. Ул бит Аллаһдан килгән. Хәзер син әйтәсең, кемгә ышанырга? Ничек инде кемгә ышанырга? Аллаһка ышанырга, пәйгамбәренә ышанырга. Вакалу сәми'на ва атa'на. Менә моны онытмагыз, җәмәгать. Ишеттек һәм буйсындык. Онытмагыз түгел, онытмыйк. Онытмасыннар иде. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтергә кирәк. Аннары әйтәләр, Гуфранәкә Раббана ва иләйкәл масир. Гафу ит безне, эй Раббыбыз, синең яныңа без кайтучыбыз дип әйтәләр ди. Ва иләйкәл масир. Масир дигән сүз инде кайту юлы. Иләйкә синең яныңа кайтабыз. Безне гафу ит, Раббым дип әйтәләр ди. Димәк, Аллаһыдан гафу сорау ул безнең бурычыбыз. Безнең бурычыбыз. Ничек сорыйбыз? Әстәгъфируллаһ. Аллаһыдан гафу сорыйм. Әстәгъфируллаһ дип әйтәбез. Гуфран, гуфран ул Аллаһ Тәгаләнең синең гөнаһларыңны гафу итеп яшереп калдыруы дип атала. Яшереп калдыру. Кешегә күрсәтми. Игфир. Бу була гуфран. Гуфраника Раббана ва илейкәл масир. Менә бу инде иманның э, алтынчы шарты, синең яныңа кире кайтабыз дип, үлгәннән соң терелүгә ышану. Һәм инде алтынчы шарты да монда бар дип әйтәләр тәкъдир. Һәм менә болар бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләдән иңгән китап, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән төшкән. Пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ахыргы аяткә күчәбез. Монда инде күбрәк җәмәгать дога була. Дога Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, ахырдан инде Раббана дип башлана. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вусгаһа". Аллаһ ди кешегә, монда кешегә дигән сүз юк, нәфсән не возлагает на душу. Монда җаның җанга, кешегә, димәк, кеше э, көче җитмәгән эшне тапшырмый Аллаһ Тәгалә. Бу галимнәр әйтәләр, бу аят белән теге уйлар турындагы аятны әйтте бит. Әмма бу бу аят белән Аллаһ Тәгалә аннулировать иткән дип әйтәләр. Кешегә көче җитмәгән эшне Аллаһ Тәгалә тапшырмады. Димәк, сиңа Аллаһ Тәгалә нәрсәдер кушкан икән, син аны эшли аласың. Әгәр тыйган икән, бу әйбер харам дип, син анардан нишли аласың? Туктый аласың син анардан. Туктый алмый торганнарын Аллаһ Тәгалә кушмаган. Э, эшли алмый торганны кушмаган. Әгәр ул кушкан булса, нәрсә эшләгән, нәрсә була иде? Аллаһ Тәгалә сине, димәк, газаплый торган була. Аллаһ Тәгалә газапламый. Мәсәлән, ураза тоту. Мин ураза тота алмыйм. Минем эшем андый түгел. Мин юлда, мин фәлән, мин тегән. Ялган. Менә ишеткәнегез бармы? Ураза тотып бер кеше үлеп киткән дип. Юк. Чирдән үлергә мөмкин, э, берәр тромбы белән, бер сәбәп инде. Вакыты җиткән, әйме, ләкин ураза тотып кеше үлми. Мин ураза тотсам үләм дип әйтә кайбер кеше. Димәк, син әйтәсең, юк, Аллаһ Тәгалә миңа көчем җитмәгән эшне кушкан дип. Бу дөрес әйбер түгел. Менә бу аят шушыны, бу бу өлеше шуны аңлата. Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вус'аха. Вус'аха дигән сүз э, көче җитә торган әйберләрне генә Аллаһ Тәгалә кушкан кешегә. Һәм бөтенесе дә Аллаһ Тәгалә өчен түгел, безнең өчен. Аллаһ Тәгаләгә без файда китерә алмыйбыз, берничек тә. Зарар да китерә алмыйбыз. Аннары әйтә, ләһә мә кәсәбәт вә аләйһә мәктәсәбәт. Менә монда игътибар итәргә кирәк, җәмәгать. Әгәр бер кеше бер яхшылыкны кәсеп итсә, ул анарга Тыңлап бетерегез. Әгәр кеше бер яхшылыкны кәсеп итсә, эшләсә, ул аның өчен. Әгәр бер начарлыкны кәсеп итсә, үз башына ди. Әйе. Үзе өчен әгәр дә бер начарлыкны, гөнаһны эшләсә, ул аның үз башына ди. Үзе өчен дигәнне ләһә ана анарга, галәйһә аның үз башына. Димәк, син гөнаһ эшләсәң, ул димәк синең үзеңә кайта. Үзеңә кайта, бумеранг кебек. Менә күргәнегез бармы? Э, мәсәлән, бәрәңге утыртканда яки суган булсын инде, теләсә нәрсә. Утырттың да, икенче көнне чыгамы? Юк. Мультфильмда гына чыга ул шушылай. Тиз генә үстереп чыгаралар. Гөнаһ та шушылай. Гөнаһ эшли дә кеше, ул уйлый, ә бер нәрсә дә не происходит, ничего страшного ди. Аллаһ Тәгалә оныткандыр дип уйлый инде, әйме, ләкин тәүбә итми. Ә ул шатлана, менә мин гөнаһ эшлим, яшим бит ди. Хәзер 15-20 елдан анарга бер килергә мөмкин бер наказание. Ә ул уйлап тора, нәрсә, за что мне такое наказание дип шулай утыра ул. Кире кайтты. Агач утырттың, үсеп чыкты, зурайды, яфрак ярды, бер вакыт чәчәкләр ата башлады. Җимеш бирә башлагач, уже соң. Менә уже син вкушаешь уже не горькие плоды, урыс әйтмешли. Менә сиңа уже әйләнеп кайтты. Бусы әле Аллаһ Тәгалә каршында. Әгәр бер кешене рәнҗеткән булсаң, шулай ук рәнҗегән ул кеше һаман әле рәнҗеп яши. Сиңа әйләнеп кайта бер 15-20 елдан. Шулай ук аптырарга мөмкинсең, нәрсә өчен булды икән бу миңа дип. Шуңа күрә Аллаһ сакласын. Рәнҗи, кеше рәнҗетү икенче әйбер. Аллаһ каршындагы гөнаһ икенче әйбер. Бөтенесе дә җәмәгать үзебез өчен. Үзебезгә. Сакланырга кирәк. Аннары әйтә, Раббана. ла туахизна ин насина ау ахтана. Эй Раббыбыз, безне җәзалый күрмә, әгәр онытсак яки ялгышсак. Карагыз, җәмәгать. Ялгышу һәм оныту аркасында безне газаплама. Не наказывай, җәзалама дип сорарга, дип Аллаһ Тәгалә куша. Шулай сораганнар да Аллаһ Тәгалә әйткән: "Кад фәальту", әйе, шулай эшлим дигән. Аңлашылдымы? Онытсак яки ялгышсак. Мәсәлән, ничек онытып була? Онытып ашадың, эчтең уразада. Уразаң бозылмый. Әле алай гына түгел, Аллаһ Тәгалә үзе ашата, үзе эчерткән була. Мәсәлән, онытып калдырдың бер икенде намазын, оныттың просто. Гөнаһ буламы сиңа? Гөнаһ булмый. Бәлки син аны исеңә дә төшмәс ул. Аллаһ Тәгалә аны элек алай булмаган. Элек газаплый торган булган Аллаһ Тәгалә. Бу Мөхәммәд өммәтенә шушындый ни э, бүләк. Пәйгамбәребез әйтә, өч әйбер өммәтемнән гафу ителде ди. Ялгыш эшләсә ди, хатасы, хата. Онытса һәм мәҗбүр итеп эшләтсәләр ди. Насильно, әгәр сине мәсәлән, көчләп аракы эчертәләр. Гөнаһ булмый бу очракта. Өч төрле Аллаһ Тәгалә әйберне Аллаһ Тәгалә гафу итә ди. Шуңа күрә сорыйбыз: Раббана ла туахизна ин насина ау ахтана. Эй Раббыбыз, безне онытсак яки ялгышсак, безне җәзалама, гафу, э, газаплама дип. Мәсәлән, хаталанып, нәрсә эшләргә мөмкин, хаталанып? Намазда да хата җибәрергә мөмкинсең, әй бит. Яки мәсәлән, карагыз, кеше үтергән өчен җәза бит инде, әйме? Үзе үттек хадисләрдә. Мәсәлән, берсе пошыйга атам дип, ялгыш бер кешене үтерсә, мәсәлән. Бу хата. Бу хата. Аллаһ Тәгалә моны гафу итә. Чөнки ул аны теләп үтермәде. Ул атты, охотник атты, нигә? Андый очраклар бар бит. Берсе хатынын атып үтергән, шулай каядыр, төлкегә атам дип инде. Алла сакласын инде. Ул бик авыр әйбер инде. Ләкин Аллаһ Тәгалә бит белә синең ниятеңне. Менә мондый хаталарны инде Аллаһ Тәгалә гафу итә инде. Ялгышлыкларны. Аннары соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Раббана ва ла тахмил алейна исран кама хамалтаху алаллазина мин каблина". Эй Раббыбыз, безнең өстебезгә элеккеге безгә хәтле яшәгән кешеләргә йөкләгән әйберләрне, авыр әйберләрне безгә йөкли күрмә өстебезгә. Безнең өстебезгә салма шушындый әйберләрне, шундый ноша инде, шундый груз, Аллаһ Тәгалә куша менә шуны эшләргә. Ул бик авыр була аны эшләргә. Һәм безгә андый эшләр кушма, йөкләмә дип сорарга куша Аллаһ Тәгалә. Беләсезме, элек, мәсәлән, Муса пәйгамбәр вакытында Муса пәйгамбәрнең кавымы бозауга табынганнар, әйме? Аллаһ Тәгалә әйтә, тәүбә итегез ди, ләкин тәүбәгезне кабул итмим ди, әгәр бер-берегезне үтермәсәгез ди. Алар кылычлар алалар да бер-берләрен үтерә башлыйлар. Һәм шунда туктата, димме? Анда үлгәннәре шаһит була, Кемнәр үтергән, Аллаһ Тәгалә аларны гафу итә. Шушындый бу авыр бит инде бу. Аллаһ Тәгалә аларга биргән. Ә мондый йөкләрне, әгәр шулай эшләргә кушса, мәсәлән, хәзергесе вакытта Аллаһ Тәгалә, ул бик авыр булыр иде кешеләргә. Алар бер-берләрен тапаганнар шушылай, үтергәннәр. Мәсәлән, тагын Муса пәйгамбәр кавымы шулай ук. Субботаны сайлаганнар. Теге э, гыйбадәт кылыр өчен. Аллаһ Тәгалә ярар, только эшләмәгез ди суббота көнне ди. Э, яһүдләр эшләми бит суббота көнне. Бер нәрсә дә эшләргә ярамый. Но Аллаһ Тәгалә җибәрә боларга җәза. Суббота көнне яр буенда торалар. Балык килә, ишелеп, чопырдап тора. Балыктарга ярамый, балык эш бит ул. Балыктарга ярамый. Бүтән көнне килми балык. Бу атала җәмәгать иср, Аллаһ Тәгалә өсләренә авыр бер йөк йөкләгән. Исран дигәнне укыйбыз бит, әйме? Иср ул йөк. Хамлун сакил, ягъни авыр йөк була кешенең өстендә. Ләкин алар яһүдләр инде хәйлә коралар. Сетьне салалар җомга көнне кич белән, җомга э, суббота көне бернәрсә эшләмиләр, воскресенье иртә белән ятмәне алалар сетьне. Аллаһ Тәгалә аларга әйтә нәрсә ди? Маймыл булыгыз ди. Һәм алар маймылга әйләнәләр аннары. Шушы газап, шушы гөнаһлары өчен. Менә бу да газап. Һәм кайбер галимнәр әйтәләр җәмәгать, иср ул шушындый әйбер, ул элек яшәгән кешеләргә әгәр, мәсәлән, кич белән гөнаһ эшләсә берәр нинди, аның иртә белән көндез йөзенә чыга торган була дип әйткәннәр. Йөзенә, шушы гөнаһ эшләгән гөнаһсының теге последствиесе йөзенә чыга. Куркыныч бит инде. Менә уйлап карагыз, әгәр без гөнаһ эшләгән саен, менә безнең йөзебезгә чыга торган булса, позор булыр иде, шулай бит. Аллаһ Тәгалә э, шуңа күрә сорарга куша, э, элек яшәгән кешеләргә биргән газап шикелле э, шундый газаплар бирмә, шундый йөкләр йөкләмә дип сорарга куша. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйе, шулай кабул иттем ди, дип әйтә. Менә мәсәлән тагы нәҗес. Әгәр дә нечистота инде, нәҗес. Э, киемеңә эләксә нишләргә кирәк? Менә күрдең, киемеңдә нәҗес. Юарга кирәк. Ә элек аны кисеп алырга кушкан Аллаһ Тәгалә. Кисеп алырга. Әйбәтме? Юк. Ә безгә җиңеллек биргән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Алар аны кисеп ала торган булганнар. Күпме сакланып йөрергә кирәк әйме нәҗес тимәсен. Аннары Раббана ва ла тухаммилна ма ла тақата лана бих. Әй Раббыбыз, безнең өстебезгә аннары көчебез җитми торган эшләрне йөкләмә. Монда тақата дигән сүз кулланыла, тақат. Бармы халык телендә безнең э, тақат дигән сүз? Бар бит, әйме? Безнең яшьләр белми инде. Такат, так, шуны такатым калмады дип әйтәләр. Такатым энергия дигән сүз. Аны урыслар да әйтәләр, аны алганнар. Такат ул ток. Ток сүзе урысларның ток сүзе шуннан алынган. Така. Безнең энергия шушы көчебез җитми, энергиябез җитми торган, хәлебез җитми торган эшләрне безнең өстебезгә йөкләмә дип сорыйлар мөселманнар һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, мин риза булдым, кабул иттем ди. Һәм аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, э, алар шулай дип әйтәләр: "Вагфу ганна безне гафу ит. Вагфир лана безнең гөнаһларыбызны кичер һәм яшер. Аннары вархамна һәм безгә безгә рәхимле бул. Рәхимле бул безгә. Аллаһ Тәгаләнең рах, рәхмәте 100 өлештән тора. Шуның берсе монда дөньяда. Менә Аллаһның рәхмәте яусын дип әйтәбез бит, әйме? Ялгыш бер әйбергә тагын бер игътибарыгызны юнәлтәм. Аллаһ Тәгаләнең мең рәхмәте булсын дигән. Ул ялгыш. Аның рәхмәте ник мең? Син димәк, син аны хәзер ограничил, әйме? Мең. Берсе әйтсә, мең дип, 2000, 3000. Юк, алай түгел. Аллаһының рәхмәте ул болай да Халык әйтә, бер рәхмәт мең бәладән коткара ди, әйме? Бер рәхмәт. Аллаһының рәхмәте булса, бер нәрсә кирәкми. Ул рәхмәте белән җәннәткә кертә. Шуның өчен сорыйбыз, вархамна. Күпме генә изге гамәл кылма, җәннәткә керә алмыйсың барыбер изге гамәлләрең белән. Аллаһының рәхмәте белән генә керә алабыз. Моның турында җәмәгать хадис бар, аны ишеткәнегез дә бардыр инде. Хәтта пәйгамбәребез дә әйтә, мин дә керә алмыйм гамәлләрем белән ди, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән җәннәткә кертсә генә керәм ди. Шуңа күрә сорыйбыз, вархамна безгә рәхимле бул дип. Әнтә мәүләнә, син безнең хуҗабыз, хакыйкый чын хуҗабыз, фансурна галәл каумил кафирин, һәм безгә ярдәм бир, Раббым, э, кәферләргә каршы торырга, динсезләргә, безнең динебезгә каршы һөҗүм итүче кешеләргә каршы торырга Раббым ярдәм бир дип әйтеп сорыйбыз. Менә бу җәмәгать э, Бакара сүрәсенең ахыргы өч аяты. Субханак Аллаһумма ва бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва натубу илейк.